Sizge deşem gaziz tatarlarım, altınlarım benim talantlarım. Bir bayan bilen çıkıp gitken bala, aküretsiz küp mü oyun kurallarından benim hazır. Мын — это понятие более такое духовное. Мы во главу угла ставим создание человеческого духа. Вот когда это удается, значит, нащупать именно через актера. Вот это всегда интересно. Я постиг, что все священно, и овин твой, и ручей, и гумно твое, и степи, и дороги средь полей. İjat, sənət, bunlarının bir şigi yok. Көпмеге түрленген бит алар. Кимдир өзүнүн ижатын гөмүрү бою излей. Кимдир инде бир тапты һәм гөмүрү бою тугры калганларга. Миңа калса, һәр бер ижат, һәр бер эштә ижат бар. Менә нәрсәсен түгел беләм. Һәр бер кешедә сәләт бар. Бүген нәкъ менә ижат белән сәләт кисешкән урында без. Arts Биләр форумнан жанлы сәләтнең эфирында сәламлыйбыз сезне. Күпме генә һөнәрдән үземне эзләсәм дә, дөрес, барыбер иҗатыма тугры. Бүгенге көндә нәрсә белән шөгыльләнсәм дә, мин шушы мөхиткә әйләнеп кайтам. Әйе, яңадан шушында кайтам да, яңадан шушы сабыйга әвереләм. Рәхәт бит. Нәкъ менә беренче шушы мөхиткә кайткан искә аласы килә. Ул нык кыйммәт мизгелләр. Әйе, иссе кояш, палаткалар кызган, кырмыскалар. Җылыйм, кайтасы килә. Әле мин әйдәмән булып килгән килеш. Ләкин мин рәхмәтле. Ул мине чыныктырды. Ул минем ичке дөньямны ачты. Иҗатымны яктыртты. Һәм андый тарихлар бик күп. Узган чыгарылышларда без шу сәләт белән янучыларның тарихларын күрсәткән идек сезгә. Чираттагы дустыбыз үзенең тарихы белән бүлешергә әзер. Әйдәгез әле карап китик. Сәлам сәләт, мин Байбулат Батулла, кичкенәдән үк сәләттә булдым дисәм дә була. 4-5 яшымда булганмындыр беренче тапкыр сәләттә. Әти-әни белән без чатырларда кундык сәләт Биләр форумында. Чөнки минем абый, олы абый инде сәләткә йөридер, һәм күрәсең ул инде сәлкеш булгандыр шул заманда. Без аның янына кунакка килгәнбездер дип истә калган. Мин гел абыйны сәләткә затканда, абыйга көнләшәдер идем. Кайчан инде ниһаять мин дә үсеп сәләткә барыр идем дип хыяллануымны хәтерлим. Бу беренче чиратта теге абыйның гел сәләттән кайтканнан соң физик яктан гына түгел, анда ничектер рухи яктан да үсеп кайтадыр. Һәм иң кызыгы аның сәләт дуслары дигән шундый. Иң кызыктыра торган әйберсе, чөнки миңа шундый ишидер абыйның сәләт дуслары. Алар арасында гел шундый кызыклы шәхесләр иде. Анда берсе күзен йомган килеш компьютерны сүтеп яңадан җыеп бирә аладыр. Берсе анда 15 яшендә үк университетны бетереп чит илгә укырга киткән. Өченчесе анда испанча, инглизчә камил сөйләшә. Һәм шул вакытта биидә һәм күңел ача белүенә карамастан әле тагын бик яхшы укый да, алтын медальләргә бетергән. Шундый гел сәләтле дуслары, аның якын тирәли гел шул гына дусларына күбрәк кызыкканмындыр инде мин. Аннан соң ниһаять 2008 елны үзем сәләт Раушанга эләккәннән соң инде үз вундеркиндларымны, үз сәләтле дусларымны, кызыклы шәхесләрне табып дуслашып, һәм нәтиҗәдә бүгенге көндә абыйның дуслары, сәләт дуслары да һәм минем сәләт дусларым бер-берсе белән катнашып, инде ниндидер аерым бер кайный торган казанга әверелде кебек тоела. Һәм иң кызыгы тагын бер әйбер, мин сәләттә көрәшергә өйрәндем. Дөресен әйткәндә,
үземне бүтән көрәштә катнашмаска дигән нәтиҗәгә килдем. Чөнки сәләт биләрдә миңа менә шул 4-5 яшь булганда анда сәләт сабантуй узадыр һәм ни өчендер үзем теләп микән инде мин көрәштә катнашырга булдым. Һәм әлбәттә җиңелүнең нәрсә икәнен мин менә шул 4-5 яшьтә аңлаганмындыр. Шуңа күрә сәләт ул җиңәргә генә түгел, җиңелергә дә өйрәтә. Һәм гомумән менә бүгенге көнне карап яши артка карасам, сәләт ул олы тормышның ниндидер бер репетициясе кебек тоела. Шуңа күрә киттем мин көрәшергә. Сезгә хәерле көн. Нурбек. Ашықма, Нәрсә? ашықма. Әйдә минем белән күнегү ясам. Сулыш күнегүе тынычланырга ярдәм итә. Әйдә сулыш алабыз тирән итеп, күктән көч җыябыз һәм сулышыбызны чыгарабыз кендеккә таба. Кайда табып мин күренми торган. Тагы бер кат сулыш алабыз. Сулышыбызны чыгарабыз. Һәм Мин тагы бер интервьюга дип тапкыр. килгән идем. Хәзер ашықма. Җирдән көч алабыз, күктән һәм көчне туплыйбыз. Хәзер кире якка сулыш алам һәм үземнең тирәмдә шундый бер йомырка ясыйм. Ул мине саклый негативтан. Мин анда йомырка ясадым инде менә. Юк, үземнең тирәмдә яса. Чыгар син. Мин үземне саклыйм, тискәре фикерләрдән, тагы бер кат сулыш алам. Сулыш миңа көч бирә, сулышымны чыгарам. Сулышымны чыгарганда бөтен арганлыгым китә. Хәзер киртә буйбыз, сулыш алам, сулышымны чыгарам. Бу таң вакыты, бу көн, бу кич һәм төн. Бу яз, җәй, көз, кыш. Хәзер сулыш алабыз да тамамлыйбыз. Һәм аска җибәрәбез сулышыбызны. Мин сине тыңлыйм. Менә дөрестән дә хәзер керен әйтте. Ник килгәнемне оныттым да инде хәзер рәхәт кенә булып калды. Бик әйбәт. Бәлки монда килеп йөришең дә булмагандыр. Бәлки менә тынычланыр өчен килгәнсеңдер. Эштә җитәкчеләрдә шулай бурып чыгара, отпуск сорарга керсең. Менә күләгәдә ял итек бераз. Бу бер яңа тәҗрибә аңлавым шәйме, бу медитация дип анарга күнегүләрне. Бу бик борынгы күнегүләр, булар Кытайдан килә, цигун күнегүләре. Аны кайбер кешеләр ши гун диләр, ягъни шын хун. Безнең бабаларыбыз хун булган дигән фараз бар бит. Ягъни бу безнең күнегүләр дип әйтсәк тә була. Бездән башланган. Яхшы. Һәм Бабаларыбыздан. мен инде аңлавымча сез форумда уздырасыз шушы күнегүләрне, кемнәргә күрсәтәсез, ничә кемнәргә өйрәтәсез, кемнәр белән уздырасыз дигәндәй. Быел менә безнең яңа тәҗрибә форумда. Быел остазлар өчен лаборатория үткәрәбез. Ягъни менә монда килгән коллективларның җитәкчеләре, алар үзләре дә ниндидер яңа иҗади тәҗрибә алалар. Без алар белән җыелышып, аралашып, аларның моң-зарларын тыңлап, кай вакытта аларның шатлыкларын тыңлап. Чөнки остаз бит ул бик кыен эш. Ул ел буе балаларын карап йөри, кай вакыт үзе турында да оныта. Бер карасак ул бит кеше. Аның да арырга хакы бар. Аның да ниндидер илһамсыз шаклары да бардыр, илһамлы шаклары да бардыр. Гомумән бу кеше бит инде бездә төрлечә булырга мөмкин. Менә безнең лабораториябыз шуңа юнәлгән, остаздан кеше ясау түгел инде алар кеше. Аларның кеше икәнен күрсәтү, балаларга да бу тәҗрибә булыр иде дип уйлыйбыз. Бүген Алла берсә кич белән перформанс булачак остазлардан. Без шатланып карарбыз моны һичшиксез. Һәм инде аерма бармы менә бит инде ничә ел балалар белән эшләдегез, аларда бер төрле энергия, бер төрле алалар, бер төрле бирәләр дигәндә, монда инде өлкәннәр, остазлар гомумән үзләре алар белән эшләү ничек кирәк, гомумән ниндирәк формаларда уза сезнең эшләү. Шулай табигатьтәме, яшь шатырлардамы, ничек? Безнең төрлечә шатырда урын булганда, шатырда шөгыльләнәбез. Шатырда урын булмаганда менә күләгәгә чыгып, чишмә янына килеп, остазлар. Монда рәхәт бит, монда гомумән аяклары саллы баймыш, монда шөгыльләп утырып сөйләшергә дә була торганда. Әйдә. Инде менә бит рәхәтләнеп. Әйдә. Табигать кочагында. Ул бик файдалы. Менә кешелек Шулай утырга кирәк. Былай да файдалы, Тегеләр тормаска да. Әйе.
Былай Ягъни менә кеше урындык уйлап тапкач, ул үзенә тормышын җиңеләйтә, әмма күп зыян да китерә. Чөнки менә без табигый утырганда, безнең эчке органнарыбыз дөрес эшли башлый, ул файдалы, растяжка барлыкка килә. Яки менә булай утырсаң да, бу ашказанына файдалы поза. демәк бу безнең урамда утыручылар бу былай Әйе, ул табигый. табигый һәм файдалы. Әйе. Без ашказанына булыр менә шулай. Әйе, хәзер ашказан. Әйе. Әйе. Шуңа күрә цивилизация ул бер яктан теге уңай, җайлы, менә кондиционерларыбыз бар, җылы су килеп тора душтан. Икенче яктан, кайбер яктан без ялкаулана да башлыйбыз кебек, табигатьтән җырагаеп. Табигатька барыбер каршы барып булмый кирәктер. Әйе, менә шул яктан сәләтнең монда булуы да әйбәт. Без табигать кушагына кайтабыз яңадан. Һәм монда яхшы, саф фикерләр килә. Әйе, менә бу мөхиттә шушылай җиргә утырып сөйләшү яхшы бер дигән теге шәһәрдә, син әйтмәшә теге цивилизация эчендә кайтырып утырып сөйләшәк, сәерсенеп карарлар иде монда үткән кешеләрдән нердә. Монда киресенчә килеп кушылырга да мөмкиндер. Әйе. Бик мөһим. Менә бу гомумән практика кергән шулай сәләткә килеп бара, ягъни медитациялар, шулай бит шундый табигать белән кушылу, шундый менә остазлар белән шушы ниләр бит инде. Ничек аңлата торган? Лабораториялар, әйе. Без вообще Кырмыска ясына утырганбыз әле. Бу үзенә тагын бер файда. Юк, аларның оясы мондарак, без алар янында. Гафу итегез, кырмыскалар, без тиздән китәбез. Алар безнең аудиториягә. Әйе. Менә менә бу медитациялар ул бер яктан теге заман таләбе дә, чөнки хәзер заман бик тизәйде. Шундый күп мәгълүмат, телефонда мәгълүмат, аралашканда мәгълүмат. Шуңа күрә ниндидер тынычлану, ниндидер иркенлек эзләү чаралары кирәк. Һәм миңа калса бу бик файдалы. Нервы системасы өчен, синең җаныңның халәте өчен, күңелеңнең тынычлыгы өчен миңа калса бик файдалы. әйе, менә шушы медитациялар белән гомумән шушындый теге табигать кочагына чыксаң бит ул вакыт та гомумән әкренәя. Бу икенче төрле ритмда үзеңдә яши башлыйсың. Һәм шундый теге яңадан сүнеп калганда дип перезагрузка дип аңлатам инде. Ул киресенчә теге яңадан ныклап эшләргә энергия биреп җибәрә бит инде. Гомумән моны киләчәктә ниндидер корпоратив оешмаларга да шулай практика итеп кулланырга мөмкиндер инде, кайдыр охшап китәсең. Әлбәттә. Менә безнең дусларның, аларның шундый төркемнәре бар Телеграмда. Ул сәләт җегетләре, алар менә узган елны яңа елга үзләренә бүләк итеп миннән шундый күнегүләр сорадылар. Без җыелып, сәләт йортында җыелып, бер төркем җегетләр төрле күнегүләр эшләп, бию хәрәкәтләре өйрәнеп, менә шундый белем алу чарасы. Хәзер кеше белемгә мохтаҗ, белем кирәк. Чөнки белем ул иң кыйммәтле әйбер. Материал кыйммәтләрдән дә артыграк. Шуңа күрә сәләтнең нигезе бик дөрес, бик яхшы, ул белем бирү, белем белән алмашу, белем уртаклашу. Шуңа күрә ул бик ныклы нигез һәм бик актуальлаша гына бара. Әйе, менә баягынак та шул фикер белән килгән идем синең янга. Монда килү ул теге хисләрне яңарту гына түгел, монда яңадан кайтуыбыз ул тәҗрибә дә. Чөнки син дә монда узган елгы кебек булып кайтмыйсың. Мин дә һәм безнең икебезнең очрашу шулай ук теге шушы җыелган тәҗрибәбез белән бүлешү. Миңа калса, менә медитациялар буенча да бәлки комментарийларда язырлар әле. Теге тагын кайларда ничегрәк кулланып була, бәлки дөрестән дә теге сәләт йортыннан тышта тагын бәлки глобаль теге айга бер республика күләм медитация паркларга чыгасың, әйе, шулар. Яхшы фикер. Теге гимнастик ниләр кебек, йогалар кебек. Әйе. Яхшы фикер. Менә мондый гомумән менә хәзер булай караганда дөнья күләм, я булмаса инде безнең менталитетне караганда да шул ук йога, медитациялар, формацияларга караганда да бит инде башта сәерсенеп психологларга караганда сәерсенеп карыйлар иде гомумән. Хәзер бүгенге көндә кирәк, файдалы, яхшы, яңача дип киресенчә үзләштерергә тырышалар һәм инде менә бу форум кысалар да шулай ук бит инде. Әйе. Теге балалар да уже күбрәк көлеп минтеп елмаеп түгел, теге аңлап, теләп һәм Әйе. Әлбәттә, менә сәләтнең аудиториясе дә үзгәрә һәм яңа буын балалары да алар ешрак аң балалар, аңлап киләләр кая барганнарын, нәрсә теләгәннәрен аңлыйлар кебек. Мин мәсәлән аларның яшендә әле бик аңлап бетермидер кебек. Мин шаккатып барыйм ул балаларга. Алар күбесе инде шундый өлгергән, нәрсә теләгәннәрен беләләр кебек. Төрлесе бар әлбәттә, ләкин күпчелек шундый кебек тоела.
Әйе сөйләшкәндә, син уже җитди формалашкан шәхес белән сөйләшкән кебек сөйләшкән микәнсең. Әйе. Аннан соң мин кайвакыт үземне алар урынына куеп карыйм. Менә мин 12 яшьтә менә шундый остазның мастер-классына эләккән булсам, мин ничек кабул иткән булыр идем ул мәгълүматны? Мин алай ук ачык булмас идем алар кебек. Миңа бәлки ул сәер тоелган булыр иде ул яшемдә. Шуңа күрә хәзерге балаларның информация, мәгълүмат кабул итү мөмкинлекләре дә күбрәк кебек. Күбрәк һичшиксез һәм инде якынча ниндидер тегеп без бит инде мәсьәләтне дә трендлар, тенденциялардан калышмый. Шуңа күрә алар монда килгәч барыбер тегеп трендларга әйберләрне кулланалар. Шуңа күрә алар беләләр инде нәрсәдер. Мин хәтта булай дип әйтәм. Сәләт трендлардан калышмый гына түгел, ул трендларны барлыкка китерә. Дип әйтер идем. Яхшы фикер әйдерсәң дә. Без инде сәләт турында шушы остазлар гомән алар белән эшләү турында сөйләшәк, үзең турында сөйләшмәдек әле гомән. Нинди яңалыкларың бар, бәлки нәрсәләр иҗат итәсеңдер ничекрак. Беләсеңме, менә хәзер минем шундый чор, мин әллә ни зур иҗади эшләр башламыйча торам. Чөнки әле үземә көч тупларга, үземә фикерләр җыярга кирәктер кебек. Чөнки һаман биреп кенә булмый бит, һаман өләшеп кенә булмый. Ниндидер көч, куәт җыяр чорларда була һәм моның өчен Биләр каласы, Биләр җире бик яхшы урын, чөнки моның җиренең үзеннән ниндидер көч киләдер кебек. Менә без остазлар белән монда җыелганда безнең арада ниндидер шундый элемтәләр барлыкка килә. Менә аны сүз белән әйтү кыен. Әмма аны без барыбыз да бүген, мәсәлән, тойдык. Бүген шундый бер тәҗрибә булды. Без монда бию хәрәкәтләре ясаганда, без барыбыз да ниндидер бер илаһи көч дип әйтимме соң. Бик пафослы яңгырый. Ләкин ул шулай. Без нәрсәдер тойдык бүген монда. Менә шунлап әйтәм. Шуңа күрә ул менә энергия туплары өчен яхшы чор. Шуңа күрә әлегә мин зур иҗади проектлар башламый торам. Көч җыям. Әйе, бәлки менә шушындагы лабораториялардан дөрестән шушындагы кешеләр белән очрашып, шушындый менә шу илаһи көчне дөрестән туплап, аннан соң ел буена җитәрлек көч булыр һәм амин. Гомумән бәлки теге яңа юнәлешләр, яңа экспериментлар килеп чыгар имеш. Кем белә? Бер Ходай гына белә, бер тәң. Менә иҗатның шул ягы бар бит аны, ул ягъни теге ниндидер станок артында эшләгән сыман эшләп чыгарып булмый. Теге аның ышкыну булып, үзе бер төрле яндырып җибәрмәсә. Дөрес. Кай вакыт бит ул менә бер сүз яндырып җибәргән мөмкин аны. Ниндидер менә син әйткәнчә шушында илаһи көч булды дип, менә шушы көчтә ул менә шулай була бит, шундый илаһи көч мин нәрсәдер тоясың, гел күңелләр тулып киткән кебек була. Дөрес әйт, менә күңел бүген безнең күңелләребез тулган иде менә монда. Син дөрес сүз таптың. Мин сүзен таба алмыйча азапланган идем бая. Вот күңел тулу хисе кичердек без бүген. Бу югары хисләрдән. Син тиңне костанар. Минем бая да монда костаннар чыгып, чөнки остазлар да бит алар кайвакыт бәлки үзләрен ялгыз хис итәләрдер. Аларның балалары күп. Алар бер үзе ел буе уланы алып барырга тиеш, җитәкләргә тиеш, ниндидер стратегический план төзи, номерлар куя, костюмын хәл итә, бик күп сораулар. Ә монда без менә остазлар үзебез аерым җыелып, күңелләребез тулып, бер-беребезгә ниндидер терәк булдык без. Менә шунысы бик кыйммәт хис кичердек без. Карале, кулдашлар җирдә ята. Карале, сәл кешем хәрәкәт ясый. Карале, палаткада бер кырмыска да тапмадым. Карале, без бит концертка әзерләнәбез. Сәлкешләр, карагыз әле. Буладабы. Сәлкешләр, карагыз әле, без ашханәдә. Карале. Кайфуем.
Қаралы, мен торы таяққа сыңа қалмадым. Мин су себем. Сәлкешләр, карагыз әле. Подушканы таптым. Қаралы, дуслык. Сәлкешләр, қарағыз, мен алан білен. Қаралы, құяшта қызына. Қаралы, мастер-класс. Қаралы, расческа. Каралы. Каралы. Қаралы, мен студияда интервью алам. Бүгін бізде қонақта Юрабай деген сәлем берген. Юрабай, сәлем! Мен қалса, артистер форумның ең тікі кішілерінің бірісі, ол да болса біздің композитор да, ол аранжировщик да, ол саунд-продюсер да, ол Ями Music Band түркімі яғынан біз аны білеміз, оның арасында Рәсей көлем артистлар білен де ішлей. Әйдәлі рәтләп, оңытып кетелі, кімлер білен ішлейсің, нәрселер білен шығыленесің сен бүгінгі секунда. Да, чем занимаешься вообще, с кем работаешь, пожалуйста, нам все интересно. С кем только не работаю, на самом деле список артистов очень большой. Ну, во-первых, я 20 лет уже на эстраде, вообще в шоу-бизнесе в целом. За это время было очень много проектов, и сейчас очень много их. Это и в России, в Москве проекты делал, и в Европе. Ну и сейчас очень плотно работаю с нашими топовыми артистами, и не только, в общем, с большим количеством. Перечислять уж не буду, вы их всех знаете, Марат Ярулин, Фирдус Тимаев и так далее, и так далее, и так далее, и так далее. Вот, в общем. Конечно, я все знаю, и это все ваши труды? Много всего, но мой самый любимый проект — это Ями Music Band. Обожаем, да. Да, и надо было сказать, и лаборатории Саля. Да, ну нет, ну это вообще отдельная история. Мы же поговорим сейчас об этом. Конечно, конечно, обязательно поговорим. Насколько я понимаю, вы в этом году уже второй раз приехали, да? Да, второй Обычно раз, мы здесь верно. вспоминаем первый раз, вот как это было первый раз, волнение, все вот это ощущение. А вот у вас хочется спросить, как второй раз? Вот. Второй раз отличный, просто замечательный. Я в том году приехал и окунулся в какую-то невероятную атмосферу. Везде какая-то движуха, все такие на чиле. Очень классно. Я остался под большим впечатлением, и в этом году, когда мне позвонили и сказали, не хотите ли вы снова приехать, недолго думая, сказал, әйе. Хотя татарша айттырып, әйе. Ну, мин 50% татар мало. Выучил әлбәттә. Хотите ли приехать? Әлбәттә. И специальный вертолет. Ну, надеюсь, на следующий год будет именно так. Яхшы. Вообще классно. Про язык или про вертолет? Про вертолет и про язык, конечно. Все вместе. Әлбәттә. Әлбәттә. Насколько я знаю, вы 100 долларов келдигез, то есть вы вели мастер-класс. Да, поговорим про мастер-класс вообще, в принципе. Очень. Что рассказывали, как все это прошло? Несложно догадаться, рассказывал о том, чем занимаюсь уже очень много лет. Это искусство аранжировки, как создавать хиты, как писать очень крутые аранжировки. В том году я рассказывал про проект Мингазов, кавер-группы. Наверное, слышали про эту группу. Вот, показывал какие-то там кавера классные. В этом году я немножко расширил, скажем так, географию музыкальную, и мы вот буквально час назад закончил вторую лекцию, поговорили сегодня о творчестве Марата Ярулина. Вот он недавно выпустил песню «Сабул Мактаб», которую я вместе с ним спродюсировал, записал, показал детям, как это все создавалось, как это все записывалось. Они безумно, все это было интересно, они остались довольны. Это, получается, можно прямо смотреть и по дорожке наблюдать? Да, то есть как там, где как спето, где как сыграно, да. Целая же партитура. Это разбор песни, можно сказать. Конечно, сказать. это же надо залезть туда внутрь, это всем очень интересно, тем более песня выстрелила, она действительно стала хитом этого года. Вот, но и рассказал про творчество Ями Music Band, мы обсудили и послушали наши 2 трека с трибюта Шакирова. В этом году мы уже делали трибют Шакирова, если... Я был. Да, такое значимое событие достаточно, Рахмет. Вот, надеюсь, в этом году повторим этот концерт. И я рассказал о песне «Эдрен Дингес» и «Син Хокта».
Историю? И историю создания, и как это все создавалось, что зачем следовало. В общем, такой детальный большой-большой обзор. Может быть, немножко кому-то было сложновато, но в целом был такой яркий интерес в глазах, поэтому, мне кажется, все остались довольны. Да, однозначно. И вот, когда мы сейчас говорим, интерес в глазах, да, наверное, многих это зажгло, а были ли те, которые уже умели писать, они уже разбирались в терминах, может быть, даже подходили, говорили, вот, это я вот так... Были, причем и в прошлом году были такие ребята, которые подходили, уже что-то начинают пробовать, какие-то аранжировки писать и так далее. И в этом году тоже достаточно активные дети были, которые очень отзывались и участвовали в диалоге. Вообще у меня всегда принцип построения лекции – это беседа. То есть не просто история о том, что я пришел, рассказал, там, вот это за этим следует, а здесь такой аккорд, а здесь такой аккорд, все, пока. Нет, это форма диалога, общения, а что вы услышали, а какой элемент вам понравился, а что так, а что не так. В общем, это всегда живой диалог. И мне кажется, такая форма донесения материала, она наиболее интересна детям, потому что они, получается, вовлечены всегда в процесс. Да, согласен. Это же они будут заинтересованы вашим творчеством, то есть через вас, то есть то, как бы это подают, то, как разговаривать, как заинтересовали. Как подать материал, совершенно верно. Да. Вообще сейчас в целом, если посмотреть на историю блогерства, да, все это развито, люди действительно заходят в интернет, как это все, как такая музыка пишется, Информация, она более доступна, и, естественно, в этом плане я считаю, что Солят — это вообще уникальное явление, и спасибо всем организаторам, кто это все устраивает, потому что, правда, я вот второй год здесь и вижу очень живой, яркий интерес у детей. Они не просто приходят там посидеть, время провести. Давай рассказывай. Да, мы тут посидим. Нет, они вместе с тобой, они подходят, они благодарят. Кто-то нам потом подписывается в Инстаграме. В общем, какая-то такая движня. Нормальная, современная. Вот. Да, запрещенная в Российской организации. Да, я запрещенная в Российской Федерации. Да, на самом деле, с одной стороны же, наверное, когда вот не так близко знаешь этот процесс, наверное, кажется, то, что, это, наверное, надо быть каким-то, не знаю, уникальным человеком, чтобы это написать. А когда вы это на пальцах объясняете, прям показываете через диалоги, то это очень просто, мне кажется. То есть очень просто начать, попробовать. Зажечь интерес, да. Да, мына сәләтне дә кабызып җибәрү төп уйларыбыздан, максатларыбыздан дип әйтергә кирәк инде. Вот если так взять, вот базу, можно ли вообще с телефона начать писать музыку? Конечно, абсолютно. Если есть какие-то музыкальные предпосылки, вот сейчас, например, есть приложение, если iPhone, это программа GarageBand, это работа с готовыми лупами, какими-то заготовками, очень интуитивная, очень удобная. И я могу сказать, что даже многие артисты, кто не особо силен, там, скажем, в исполнении и так далее, они присылают свои демки в GarageBand, набирают. Мелодию напели, какой-то нам простой аккорд нажали, все, уже демка есть. Скидывают материал, уже понятно, куда двигаться. Это всегда облегчает работу, на самом деле. То есть надо просто чуть-чуть захотеть, да? Это заинтересоваться этим. Это риторический вопрос. Это же из серии «Кто куда хочет двигаться», но, конечно, если есть живой интерес, безусловно, стоит только захотеть, открой телефон, и все будет классно. Но было такое, то, что я просто в телефоне листал, так GarageBand, что это такое? Я открыл, и до 4 утра там, и прикольно, когда засыпаешь, прикольно утром слушаешь, нет, оказывается. Да. Нет, всякое, да. Тут в зависимости от задач, кто хочет заниматься действительно биты создавать. Сейчас же вообще в целом тенденция, если посмотреть на статистику в музыкальной индустрии, уровень и владение, скажем так, ремеслом, оно стало абсолютно таким невозрастным. То есть, например, сейчас в целом, даже в школьном возрасте, ребята уже, еще они школу не закончили, они начинают увлекаться уже битами. Там ставят эти Fruity Loops, что-то начинают, хип-хоп. В целом, эта вот индустрия, она привнесла вот это желание писать эти биты. Потом сейчас это же можно все монетизировать еще к тому же. То есть это такое ключевое, значимое, скажем так, явление, которое тебя мотивирует как минимум просто. То есть биток написал, ВКонтакте выложил, купили, он пошел, мороженое съел. Вот. Условно говоря. Да, чем-нибудь мотивация, конечно. Да, и
Вот вы как бы подметили то, что вот Салят именно дают такие площадки, такие лаборатории Слов нет, да. для раскрытия себя и вообще, в принципе, для того, чтобы даже попробовать себя в чем-то новом. И таких лабораторий очень много было у нас, то есть и музыкальные лаборатории, и танцы, и перформансы, и это все у нас, насколько я понимаю, завтра будет прям большой концерт, лаборатория эфир, зур концерт болашак, барысынан қарап, көріп болашак, лабораторияда нәрселер үйренгенler, нинди жырлар жазғаннар, нинди бийлер қойғаннар, барсын иртеге тур эфирда қоя аласыз жанлы сәләттә. Еще хочу один очень важный момент, с вашего позволения, подметить. Я сегодня вот приехал сюда, и в прошлом году так было, а сегодня просто какое-то просто объединение супер топовых, крутых музыкантов, людей, потому что когда я увидел как минимум Милешу Хайруллина здесь композитора, ну ничего себе. То есть, понимаете, насколько концентрация крутых специалистов здесь просто зашкаливает. Действительно, я считаю, что на сегодняшний день это большое счастье, потому что, когда, скажем, я был молодым, да, и мелким, таких не было возможностей. То есть, действительно, дети сейчас, они вовлечены во все это. И вообще счастье соприкасаться с такого уровня музыкантами, исполнителями, создателями, композиторами. То есть, это просто кайф. Да, я вот согласен, тут даже оно как-то обоюдно, наверное, получается, то, что и для детей кайф, то, что вот такие большие именитые люди приезжают и работают с ними, и также и наоборот, и вам в кайф работать с заинтересованными детьми, с людьми, которые, они в тренде, они прям, они так заряжают энергией. Да. Это всегда обмен творческой энергии, да, то есть это продвижение. Вот в этом плане очень классно, атмосфера здесь просто кайфовая. Да, и я даже заговорил молодежным языком. Я такой педантичный человек, который старается только литературным языком разговаривать, и то понахватался тут уже слов модных. Как правило, мы уже гостей просто так не отпускаем. Так. Но это не куча, значит, игра. Подвох. Чуть-чуть татарский подвох, это игра. Давайте. Да, давайте поиграем. Поиграем. Я не могу сказать нет. Игра на самом деле очень простая и веселая, да. Поехали. Мы взяли пословицы. Так. Давайте подсказки тогда сразу, чтобы проще было. Пословицы связаны с музыкой, с песнями. У меня вообще, конечно, плохо с играми. Если я тут опозорюсь, пожалуйста, отнеситесь к этому с пониманием. И сказали искусственному интеллекту, сделай, пожалуйста, из этих пословиц картинку. Сейчас и музыку пишет ИИ у нас. И он нам предложил варианты. Посмотрим? Конечно. Вот. Первый. О, Экранда шықты мекен бар біздің экранда да. Медведя вижу. Так. Так, что там еще? Не рассмотреть. Так, на стуле он сидит. Сапоги какие-то. Так. Медведь, сапоги. Сіз білесіз бе жазыңыздар комментарийға нәрселер? Хороший вопрос. И у меня ступор. Я предупреждал. Ну, давай подсказочку, да, без проблем. Медведь. Медведь. Самый прям. Да, ну это понятно. Так. Про тех, ну, используется прям вот с музыкой. Однозначно. На ухо наступил. Как? Так нет. Да. Да, медведь на ухо наступил. Да. Это было феерично. Да. А я не заметил, кстати. Да. Вот прям это. А это же ухо, оказывается. Да, похоже на мешок, да? Я вообще как стул подумал, современный. Ничего себе, хорошо. На фантазии. У меня музыкальная фантазия. Я все нотами вижу всегда. Я думал, там не стул. Там, кстати, на скрипичный ключ немножко похож, да. Так, готовы? Вторая картинка вот такая. Так, телега. Вот тут с татарской ноткой. С татарской ноткой? Да, если вы сказали 20 лет в эстраде, то есть вы по-любому эту фразу слышали. Хороший вопрос. Мен сені шундай сағындым. Вот все, что мне пришло на ум. Подходит, да. Все, моя фантазия закончилась. Прям нормально. Это даже лучше. Второй правильный ответ. Да, второй правильный. Да, засчитываем. Да! Отлично! На татарском это звучит «Кымар басана утырсан, шунун жиран жирласан». Слышали такое? Я даже не повторю это. С кем поведешься? Тобой наберешься? Да. Вот в жизни бы не догадался, на самом деле. Бар. Так, рукописи не горят. Ух ты! Булгаком.
Ну, ёк, мында нет. Нет? Но вообще Можно похоже. даже песню какую-то даже подобрать туда. Осенний поцелуй, листочки. Эгер шулайсиндер, Так, ну, на полусал. Да. Первая пословица про дня. Хороший вопрос. Вот здесь ноты вижу. Или это какие-то учения света, не учения тьма. Вот они Учение приходят. света, учение тьма, да, но мында вот стерки как будто не хватило. Да? Да. Как будто вот пытались бы стереть и сказали бы, эх, не сотрешь, или там, не знаю. Слово не воробей вылетит, там, ты поймаешь? Там, может быть, кто-то что-то хотел выкинуть вот из этой книги. Не смогли Ну, выкинуть. понятно, слов из песни не из выкинуть. песни выкинуть. Да, верно, абсолютно. Ну, конечно, после таких подсказок-то. Да нет, прикольно же, все Мне равно. очень интересно. Ну да, я согласен, то есть с первого раза вот так посмотреть, Да, чтобы тут, сразу да, понять. абстракция сложновато, да. Вот. Тем не менее, спасибо вам, что пришли. Спасибо вам, что позвали. Бигзур Ахмад сізге. Да, и вот про лабораторию поговорили. Лабораториялар турында сөйлештік. Қазір енді сөзді бересі келе. Өзіміздің коллегаға лабораториялар турында ничек бар, шулай сөйлеп берешек қазір бізге Гүлназ. Гүлназ, рахмет. Қаршы алыңыз. Сахнада Гүлназ Гатина. Бу сахнада басып туру өчен иҗади кеше булырга кирәк. Иҗади булырга иҗат биләр форумда өйрәтәләр. Әйдәгез, дәресләр һәм мастер-классларны бергәләп карап. Ижади атмосфера бик рәхәт, җылы мөхит монда. Шундый балалар актив, күзләре яна, дәртле. Баштарак генә кырыен гына карасалар, аннары инде тиз кабынып китәләр дә һәм эшкә тотыналар. Минем карашкамында чиләкләр һәм табаклар лабораториясе. Безнең Булатов белән лаборатория театраль, лаборатория перформанс или перформанс дип атала, хәтерләмим. Кызлар тау турында менә монда биләрдәге бик бөтен кеше дә белә торган тау, тарихи урын. Бу легенда, и это как бы часть легенды. Манда будет вода, и без как бы будем с этой водой играться, можно сказать. Иртәгә урамда гаилә площадкасында берсе күрсәтәчәкбез. Каян килеп барасың син? Мастер-класс. Нинди мастер-класс булганда? Афро, Нәрсә эшләргә өйрәттеләр сине анда? степы, аяк белән. Әйдә, стоп ясап карыйбыз, күрсәт син. Ага. 1, 2, 3, 4, Ага. 5, 6, 7, 8. Синең махсус аяк киемең бар, сез нәрсә эшләдегез? Биедек. Нәрсә бийдегез? Татар бию. Татар бию. Әйдә, татар биюендә син иң яраткан элементың. Ага. Менә бит, Кроксыда да татарча бию әйбәт чыга икән. Әгәр дә сез Буратино ачкычын кая югалтканын әллә хәзер дә белмәсәгез, менә моннан эзләргә кирәк. Мы с ребятами вместе окунулись в такой жанр, как уличный театр. Это отдельное вообще понятие, где артист становится не просто артистом, он становится всем. Беренчедән безнең сүзләр юк. Монда барысы да кешеләр үзләре аңларга тиеш. Суда салып куйганнар чыгып та булмый моннан. Әйләнеп узарга кирәк. Бу театрга без ник килдек? Чөнки монда кондиционер һәм музыка бар. Бу Тимур Валеев лабораториясе, без монда үзебезнең җырыбызны сочинять итәбез һәм инде бу җыр менә мондый хәлгә җитеште инде, миңа бу җыр бик ошый. Монда йөрү буенча һәм тынычлык буенча мастер-класс. А вы куда идете? Я иду в свой любимый дворик. Бөтен кеше кайдыр барамын, аңламыйсың инде. Берсен тәпешкә чыгып калганмын. Күп йөрсәң шулай була. А вы куда идете? Я иду на Кремлевскую набережную. Кремлевский набережный ашыл сеңлем, монда 2 сәгать кайтасың. Бик әйбәт килеп чыкты бу. Сезгә ошадымы? Алга таба тагын да әйбәтрәк булачак. Бездән аерылмагыз. Гүлназ, бик зур рәхмәт. Бик рәхәт булды, бик матур итеп төшергәнсең һәм инде бик кызыклы килеп чыккан. Гомумән, шушы лабораторияларның бер төрле тәме, рухы бөтенләй тоелды. Һәм ул арада инде мин комментарийларга тукталып китәсем килә. Менә берничә комментарийны укып китәм әле сезгә. Сәлам дуслар дип язганнар һәм шаян һәм кызыклы эфир көтәбез. Миңа калса шаян һәм кызыклы эфир бара.
Шулаймы языгыз әле? Анысын да укырмын. Һәм менә монда язганнар. Биләрнең асылы табигатьтә ачыла икән. Әйе. Дөрестән дә әлеге урынны инде без инде юкка гына теге бабалар урынны дип әйтмибез. Шушы урыннар безне һәрвакыт тартып, чакырып тора дип юкка гына да әйтмибез. Аның сәләт мөхите бер мәсьәлә булса, мондагы табигатьтә икенче, шулай зур мөһим мәсьәлә. Һәм безнең инде режиссерыбыз дип әйтим инде безнең төшерүче бригадабызда Руслан да әйдәле урманда төшерергә, әйдә урманнарны күрсәтик әле дигән иде. Һәм юкка гына булмаган менә безнең караучыларыбыз да әлеге рәхәтлекне, әлеге күләгәне тойганнар. Әйе, һәм инде ул арада без инде партнерларга да тукталасы килә, партнерларыбызга рәхмәт әйтеп китәсе килә. Әйдәгез, мин әйтеп барам, сез шатланып, амин дип барыгыз, яма. Киттек. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы. Партнерларга килгәндә алдынгылар хәрәкәте. Алабуга икътисади зонасы. Созвездие Йолдызлык, Шаян ТВ телеканалы, Академия молодежной дипломатии һәм Сәләт Стор. Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Куллашабыз һәм йомгаклап матур бер бүләк калдырасы килә сезгә. Ул да булса Атилла аланыннан иҗади чыгыш, иҗади номер. Рәхәтләнеп карыйк әле, рәхим итегез. Афәрин. Искитмәле бу. Менә сез аңласын өчен бу тулысынча импровизацион бию номеры иде. Әйе, моны биюны түлмен төшерүдә импровизация, монда аны уйлап чыгаруларда бөтен импровизация һәм юкка гына бу артс биләр форум түгел. Монда беләсезме, шын иҗат кайный монда. Һәм менә шушы без бит инде әйтәбез, мизгелдә булды дип. Әйе, үзеңне шикләмә дип. Менә шушы
бию гомумән шуларны тасвирлады ахрысы. Монда һәр кеше үзенең хисләрен иреккә чыгарды, шушы көйгә бирелде һәм алар рәхәтләнеп шушы мөхитнең вайбын үзенең шушы биюенә салдылар. Бик рәхәт һәм бик әфәрин бу егетләргә, кызларга. Атилла Алана тагын бер кат. Җәмәгать, әле бу бер генә номер һәм импровизацион номер. Әйме, иртәгә иҗади йомгаклау концерты булачак. Әйе, монда бу импровизация түгел, монда лабораториялар, ничә көндә урында көч куеп, белмим инде дөньяда булмаган, бәлки урын-урына тарихта булмаган номерлар ясарга тырыштылар. Шуңа күрә иртәгә туры эфирга кушылыгыз. Җанлы сәләтне карагыз һәм мә калса сез үкенмәячәксез. Чөнки Рәсәйнең иң сәләтле кешеләре биредә. Ул остазлары да, ул сәл кешеләре дә һәм булар барысы да безнең өчен, барысы сезнең өчен шуңа күрә карагыз, күрегез. Бу чараны күрергә кирәк. Гомумән җанлы сәләт, бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, бик зур рәхмәт безне караганыгыз өчен. Исегездә тотыгыз. Без сәләтне күрсәтәбез. Киләсе очрашуларга кадәр, очрашу качан? Иртәгә, әйттем бит, язып куегыз. Очрашуларга кадәр сезнең белән мин Фаил Баязитов. Пока-пока.